Районда наркотиклар әйләнеше буенча эш катлаулы булса да контрольдә тотыла. На профилактическом учете наркологического кабинета Нурлатский ЦРБ состоит 125 лиц, из них синдром зависимости 13. От прохождения диагностики и лечения уклоняется 13 человек, из них 3 лица уклоняются от прохождения лечения, 10 лиц от прохождения диагностики. Районда наркотиклар белән бәйле җинаятьләр саны 4-кә арткан, шул саннар берничә тапкыр күбрәк булырга мөмкин. Комиссия утырышында наркомания авыруының асылын ачыклау, халыкны аеруча яшь буынны әлеге куркыныч чирдән йолу һәм аларда сәламәт яшәү рәвеше формалаштыру буенча байтак дәлилле фикерләр тыңланды. Нурлат республиканың көньяк капкасы булып тора, шуңа да территориягә наркотикларны кертмәү мөһим һәм бу юнәлештәге эш формаль булмаска тиеш дип белдерде район башлыгы. Агитация генә аз. Реаль саннар, төгәл фактлар кирәк. Без туган җиребезнең киләчәге булып үсеп килүче буын генофондны сакларга бурычлы. Милләтнең байлыгы аның сәламәтлегендә нәтиҗәне бирәчәк. Бу чиргә каршы бердәм күтәрелеп көрәш алып бармасак, кешелекнең киләчәгенә балта чабылачак дип ассызыклады Алмаз Әхмәтшин.